Арча районы Яңа Сала авылында Татарстан Республикасының халык язучысы Гомәр Бәшировның истәлеген мәңгеләштерделәр. Аның туган нигезендә хәзер әдәби бакча һәм һәйкәл ачылды. Авыл мәктәбендә музей почмагы булдырылган. Вакыйга урыныннан хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Арча районы бийек шагыйрыбыз Габдулла Тукайдан башлап бик күп күрнекле шагыйрьләр, язучылар сүз исталарын биргән төбәк. Аларның хәтерен әкренләп мәңгеләштерәләр. Бу юлы чират Гомәр Бәшировка да җитте. Татарлар тапшыруы күрнекле язучының туган ягы Яшел бишегендә, Яңа Сала авылында. Татарларны бөтен дөньяга таныткан Гомәр Бәшировны иркәләп үстергән авыл. Тугайлары, чишмәләре, язучының ихлас яратуы аша бөтен халык мәхәббәтен казанган Сала. Безнең бу матур җирләребездә бәхетле тормыш белән яшәргә насыйп булсын барыбызга. Хәтеребезне югалтмыйча, балаларыбызны татар итеп үстереп, каныбызны дәвам итеп. Рәхмәт. Яңа Сала җиргә Гомәр аганы тудырган булса, ул инде үз чиратында үзенең әсәрләре аша безнең татар халкын дөньяга таныткан кеше. Җирлек өчен бу зур тантана, бәйрәм. Гомәр Бәшировның туган нигезен танымаслык итеп үзгәрткәннәр. Безнең районыбызның легендар егете Улсулан Усман Шафигулли белән без менә сөйләштек тә, киңәшлек тә, килеп карадык та, ул әйтә, мин үземнән менә ул инде безнең чишмәләр ясаулар буенча, музейлар ясаулар буенча үзебезнең районга бик эшләп киткән. Мысын да иде бергә эшләп куйган дип сөйләштек. Һәм әлбәттә монда инде безнең бик зур рәхмәт әйтәсем килә минем район халкына, авыл халкына, алар да бик күп ярдәм иттеләр. Монда килеп өмәләрдә катнашкан кешеләр дә булды. Шуңа күрә менә шушындый мотор комплекс барлыкка килде дип әйтәбез инде. Әдәби бакча күрнекле язучының тормыш юлы һәм иҗатын кылачлый. Яңа комплекс саф һавадагы музей сыман. Өлкәннәр өчен хәтер урыны булса, яшь буыннар өчен тәрбия чарасы. Монда бик шатланып кайтам, мин һәр вакытта да еш кайтам. Җәен бик яратам, чөнки беренче тапкыр кайтканымда ачтым үзем өчен дәват нишәп туган ягым Яшел бишек дигән. Бу чыннан да бишек кебек бик матур җир икән. Дәвати үзенең авылын шаулаткан бөтен дөньяга, бөтен татар халкына. Хәзер инде туган ягы Дәватине шаулата, хәтерен саклый. Әдәби бакчаны сафка бастырырга җирле хәйриячеләр ярдәм иткән. Җәй көне монда мин килеп чыктым, беренче тапкыр бер кайчанда монда булганым юк иде авылда. Мәктәпләрне карап, музейларны карап, Гомәр Бәширов турында искә төшереп, тик нигезендә аның үз кулы белән эшләткән библиотекасы бар иде, бик кырабә хәлдә инде. Аны сүтеп, урыннарын җыештырып, песотлар, балчыклар кертеп, тигезләп, шуннан соң эскизлар ясап, шуннан килеп чыкты менә бу экспозиция, памятниклар. Кунакларны мәктәпкә дә чакырдылар. Монда урнашкан музей хәзер Гомәр Бәширов исемен йөртәчәк. Açılmagan коробкалар, açılmagan чемоданнар, моның içində də әйберләр. Без әле моны просто сез килән фәдиләс киңәшеп, монда цыпкина куйдык күрсәтер өчен генә. Язучы кулланган керосин лампа, самовар чынаяклары, сәгатьләре, китаплары һәм әлбәттә хәреф җыю машинасы. Аның тимәләре сүзнең тәмен белүче останың бармак җылысын саклый. Аның барлык китапларын без монда алып килмәдек, аның фотографиясын алып килдек. Чөнки безнең музейда аның барлык китапларда саклана, һәм аның китапларын дөресендә китап укучылар бик яратып укыйлар. Бүгенге көндә дә инде бу экспозициядә Намус романы турында басым ясарга уйладык. Чөнки Намус романы барлык союздаш республикада телләренә, шулай ук немец теле, инглиз теле һәм башка телләргә барлыгы 24 телгә тәрҗемә ителгән. Инде рус телендә генә дә 10 тапкыр басылып чыккан һәм рус телендә генә бөтен тиражы 1 миллионнан артып китә. Инде бөтен дөньяга танылу алган җидегән чишмә суында чып карамасак, сәяхәтебез тулы булмас иде мөгаен. Туган якның су һәр вакытта да кадныш истәртә, рухны истәртә. Бизәкле чуклы, матур татар авылы Яңа Салада кунаклар эзе суынмый. Хәзер Гомәр Бәшировның әдәби бакчасы һәм музее дә булгач, бу саланы күрергә теләүчеләр саны тагын да артыр мөгаен. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Яңа Сала авылы, Арча районы.